Мәсәлән, әгәр ит бира саутын ичт икән, бу инде нәҗис булат. Хәм бу сауты 7 мәртәбе йоррга керәк, йоррга керәк. Хәм шуның берсе قум белән. Шулай ит әгәрдә итнең силәгә ит киемгәләк тә икән, инде бу киемдә намазга карыйам, чөнки бу нәҗис. Ә мәши, мәши нәҗис түгел. Мәши нәҗис түгел, хамидә мәши хәтта бира саутын ише